Исәнмесез, мөхтәрәм таңшыр. Сез турыдан-тур эфирдә Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. اینجا Ankara, رادیو صدای ترکیه. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdje Radio Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turquía. Esta es la voz de Türkiye. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Тюркия. Юфлет Зари и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا Türkiye رادیو دا. خصوم ترکیه زاین رادیو گایانه. Eterşehir Radyo Sadburi Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Эфирдә Türkiye Авазы. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatkanlar Türkiye Avazı Radyosu. Evo İfonitis Türkiye. Ovdje Radio Glas Türkiye. Jeddah Radio Amriyat Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, Sauti ya Turkiye. Este es Radio Voz de Turkiye. こちらはトルキエの声ラジオです。 Zborova Glasot na Türkiye. Efirde Türkiye Avazı Radyosu. It Türkiye hangi radyoya? Ovdje Radio Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Технологиялар шыннан да тормышны җиңеләйтәме, әллә ул сиздермичә генә сезне манипуляцияләүче күренмәс көчкә әйләнеп барамы? Көненә ничә тапкыр 1 минут кына дип телефоныгызга сузыласыз. Шулай итеп технологияне син контроль итәсеңме, әллә улмы сине? Башлыйбыз. Бүген без барыбызны да борчыган тема турында фикер алышачакбыз. Бүген һәркем кесәсендә сонлы дөнья йөртә кебек шулай бит. Һәм бу безнең тормыш агымын сизелерлек үзгәртә. Уяну белән телефоннарыбызны тикшерү, һәр буш минутта социаль медиада утыру кайвакыт күңел ачу урынына куллану циклына әйләнә. 2023 елда Авропа Берлегендә үткәрелгән тикшерүләр күрсәткәнчә, сонлы минимализм ысулын кулланган кешеләр экран каршында үткәргән вакытларын уртача 20%-ка Нәтиҗәдә психик сәламәтлектә дә, эш һәм шәхси тормыш балансында да сизелерлек яхшырулар күзәтелә. Сонлы минимализм нәрсә аңлата һәм бу чыннан да мөмкинме? ТРТ хәбәр каналы бу сорауларны клиник психолог Ирәм Акюз Чайлак белән тикшерде. Чайлак балалар һәм уллар өчен мөһим киңәшләр бирә һәм технологияләрне тулысынча ташламыйча, баланслы куллануга юл ача. Хәзер әйдәгез бу файдалы әңгәмәгә күчик. Сонлы минимализм тормышыбызның үзәгенә технологияләрне түгел, ә үз кыйммәтләребезне куярга кирәклегенә басым ясый. Шайлак бу алымны булай сүрәтли. Сонлы минимализм кешеләрне сонлы чараларны кулланганда аңлы һәм сайлап алырга өндәүче фәлсәфә. Ул кешеләргә үзләре катнашкан сонлы чаралар һәм эшчәнлекләр өчен шикләр куярга теләгән вакыт эчендә үз өстенлекләренә игътибар итәргә өнди. Кыскасы, экраннарны тормышыбыздан тулысынча алып ташлау урынына нәрсәгә ни өчен һәм күпме вакыт каравыбызны белү мөһим. Телефоннарыбыз гел шалтырый, хәбәр килгән саен күңелдән күз төшерергә кирәк дигән уй уза. Хәтта белдерүләрне сүндерсәк тә без еш кына мин нәрсәдер күрми калдыммы дип уйлыйбыз. Шайлык сүзләренчә бу хәл безне планлаштырмаган вакытта да экранга тарта. Даими онлайн булу басымы һәм яңалыкларны белми калудан курку сонлы җайланмаларны кабат-кабат тикшерүгә китерә. Кайбер тикшерүләр күрсәткәнчә нәрсәне дә булса күрми калудан югары дәрәҗәдә курку кичерүче кешеләр белдерүләр сүндерелгән булса да
телефоннарын шулай ук еш, хәтта тагын да ешрак тикшерә башлый. Интернетта булу басымын һәм нәрсәне дә булса кулдан ычкындыру куркуын, икенче төрле әйткәндә, FOMO-ны көчле хис итүче кешеләр өчен үз-үзеңне көйләү һәм контрольдә тоту күнекмәләрен үстерү, шәхси ресурсларга мөрәҗәгать итү яки әгәр бу аларның тормыш эшчәнлегенә тәэсир итсә, профессиональ ярдәм эзләү нәтиҗәле булырга мөмкин. Узак вакыт экран каршында утыру физик яктан да, психик яктан да арыта. Шайлык бу бәйләнешнең балалар һәм яшүсмерләрдә аеруча ачык күренүен һәм ата-аналарның экран каршында үткәргән вакытны игътибар белән күзәтергә тиешлеген әйтә. Тикшеренүләр онлайн уеннар, телевизор һәм социаль медиа куллануның артуы һәм борчылу арасындагы бәйләнешне күрсәтте. Моннан тыш балаларда экран каршында вакыт үткәрү һәм депрессияны караган барлык тикшеренүләр диярлек мөһим элемтәләр тапты. Бу балаларда экран каршында вакыт үткәрү һәм депрессия арасындагы бәйләнешнең югарырак дәрәҗәсен күрсәтә. Шуңа күрә депрессия һәм борчылуның симптомнарын булдырмас өчен ата-аналарга балаларының экран каршындагы вакытын күзәтеп торырга киңәш ителә. Соңгы елларда сонлы детокс популяр трендка әйләнде һәм ул телефонны көннәр буе кулланмау кебек радикаль ысулларны үз иченә ала. Чайлык сүзләренчә, бу вакытлыча ял итү мөмкинлеге бирсә дә, тормышыбызның башка өлкәләрендә үзгәрешләр кертмәсәк, ул даими чишелеш булмаска мөмкин. Бу детокс ысулларын кулланып, кешеләр үзләренең сонлы гадәтләрен контрольдә тотарга, даими рәвештә онлайн булу белән бәйле психик киеренкелекне киметергә һәм технологияләр белән сәламәтрәк мөнәсәбәтләр үстерергә омтыла. Сонлы детокс вакытында социаль медиадан ял итү кешеләрдәге җитешсезлек һәм канәгатьсезлек хисләрен киметергә мөмкин. Шулай да сонлы детоксның психик халәткә, тормыштан канәгатьлеккә һәм стресска сизелерлек йогынтысы булмавы ачыкланды. Шулай итеп, кайдан башларга? Бу мәсьәләдә гадәттә әкрен генә, ләкин ышанычлы сулу тәкъдим ителә. Сонлы минимализмның беренче адымы безгә чыннан да нинди кушымталар кирәклеген тану, кирәксез кушымталарны бетерү, белдерүләрне сүндерү һәм көннең билгеле бер сәгатьләрендә офлайн режимга күчү еш кына кичкенә, ләкин нәтиҗәле адымнар буларак тәкъдим ителә. Бу тәкъдимнәрдән тыш Ирәм Акюз Чайлак үз-үзеңне көйләү һәм контрольдә тоту күнекмәләренең мөһимлегенә дә игътибар итә. Үз-үзеңне көйләү, тынычландыру күнекмәләре мөһим. Үз-үзеңне контрольдә тоту күнекмәләрен үстерү дә файдалы булырга мөмкин. Мәсәлән, без аңлы рәвештә шөгыльләнергә теләгән эшчәнлекне сайлый алабыз һәм аңа игътибар итә алабыз. Без шулай ук кайсы эшчәнлек белән шөгыльләнмәскә карар кыла алабыз һәм моның өчен вакыт бүлеп куя алабыз. Шулай итеп, кеше үзен көчәйтә һәм сонлы технологияләрне көрәшү механизмы яки качу буларак түгел, ә үз кызыксынуларына туры килә торган актив һәм аңлы эшчәнлек буларак куллана ала. Шулай итеп, без технологияне ничек контрольдә тота алабыз? Әгәр дә мин контрольдә тотаммы, технологияме дип уйлыйсыз икән, берничә гамәли адым ясый аласыз. Телефоныңдагы кушымталарны күздән кичер. Еш кулланмаган яисә сезгә файдасы булмаган кушымталарны бетерегез. Белдерүләрне шикләгез, мөһим кушымталардан гына белдерүләр алыгыз, калганнарын тавышсызга куеп, игътибарыгызны тупларга мөмкин. Көндәлек яки атналык квоталар билгеләгез. Мәсәлән, көненә 1 сәгать социаль медиа яки атнага 1 көн офлайн кебек максатлар куегыз. Шын барлыктагы аралашуларга өстенлек бирегез. Бергә вакыт үткәрү гадәттә социаль медиа куллануны киметә. Альтернатив шөгыльләр табырга мөмкин. Спорт, музыка, кул эшләре яисә башка хоббилар телефонны кулыгызда алу ешлыгын азайта. Технологияләр безнең тормышыбызның бер өлеше, ләкин ул барысы да булырга тиеш түгел. Контрольне кире кайтару чынлыкта безнең кулда. Кичкенә аңлау мизгелләре зур үзгәрешләрнең башы булырга мөмкин. Бәлки бүген шул башлангыч көнедер, сез ничек уйлыйсыз? TRT Türkiye ovazı dünyanın her bucağında tәүлек буе сезнең белән.
Газза, ачлык шартларында ныклык, ихтияр көче һәм кешелеклелек. Тошыд үзмебезнең бүгенге чаралышында Газадагы яшьләр турында сүз алып барабыз. Яшьләр турында сөйләгәндә, җәмгыять үткәренең мирасын йөртүче, хәзерге вакытта аның көчен күрсәтүче һәм киләчәгенә өмет вәгъдә итүче бик динамик төркем турында сүз бара. Җәмгыять яшьләре факел йөртүчеләр. Алар алдагы буынның тормышка ашмаган хыялларының факелын йөртәләр. Бу хыялларның формасы, шәкеле һәм структурасы курылышы буыннан буынга тапшыла торган һәм милләтнең үзенчәлеге дип танылган идеологиядан тора. Без идеология дип атаган нәрсә бу җәмгыятьнең дөньяга ничек караганын, нәрсәгә ышанганын һәм нинди киләчәк теләгәнен билгели. Бу очраклы түгел, ул үзара бәйләнгән идеялардан тора. Чөнки ул без нинди җәмгыять булырга тиеш дигән сорауга җавап бирә һәм максатлар куя. Идеология гамәлгә ятерә, сияси һәм иҗтимагый хәрәкәт рәвешләренә юнәлеш бирә. Идеология яхшылык белән начарлыкны, дөрес булганны ялгышлыктан аерып торучы компас ул. Һәм Газада шушы компас кешелеккә ишарәли. Хәзер инде тугрылык, мәхәббәт, тәвәккәллек һәм ихтияр көче белән тупыланган, ватан эше белән ташланган шушы кешелек идеологиясе гәүдәләнгән төбәккә күчек Газага. Израильнең 2023 елның октябрь айында башланган геноциды кечкенә генә географик җирлекне дөньяның вөҗданына әйләндерде. Дөнья гасырлар дәвамында камалыш астында булган һәм ачык мәйдандагы төрмәгә әйләнгән Газа илендә төрле геноцид ысулларына шаһит булды. Һавадан һәм җир өстеннән авыр бомбалаулар, дроннар, снайперлар, ачлык, корылык, начар һава шартлары, яңгыр һәм су басу. Кыскасы, кулланылган һәр ысул һәм кешеләр дучар ителгән һәр шарт кешелеккә каршы авыр җинаят үзенчәлегендә. Барысына да карамастан, Газаны әле дә нык булып тотучы иң мөһим факторларның берсе Газадагы яшьләр. Хөррият, тугрылык һәм каршылык күрсәтү белән үскән бу яшьләр үзләренә юнәлтелгән геноцид идеологиясенә каршы кешелекнең горурлыгы булды. Без бик көчле һәм сугышчан халык. Шушы сүзләр белән үзен һәм милләтен танытучы 18 яшендәге Бера Эль-Җәрҗави. Бера 3 ел инде дәвам итүче авыр шартларга карамастан 67.9 билгесе белән лицейны тамамлаган һәм дәфтәр урынына картон кулланып уңышка ирешкән яшь фәлестин кызы. Какшамас ихтияр көче, нурлы йөзе һәм үз көченә ышанучы тавышы белән ул үзенең уңышын булай дип аңлады. Кечкенәдән үк мин шушы дәрәҗәгә ирешергә, хыялымны тормышка ашырырга омтылдым. Сугыш, бомбага тоту, ачлык һәм кытлык шартларында белем алуга игътибар итү бик авыр иде. Ләкин минем ныклыгым һәм омтылышым буларның барысында җиңде. Мин барлык авырлыкларга каршы тордым һәм укуымны дәвам итер өчен нык тордым. Әлбәттә, мин дә башка укучылар кебек каләм һәм дәфтәрләр белән әйләндереп алынган бүлмәдә булырга теләр идем. Ләкин мин бары тик картон гына таба алдым. Бераның кыйналыклары, авырлыклары бары тик дәфтәр җитмәүдә генә гыйбарәт түгел иде. Дроннарның туктаусыз тавышы, йокысызлык һәм яктылык җитмәү турында сөйләгәннән соң ул корыш кебек тавышы белән булай диде. Сүзләремне бөтен дөнья халыкларына җиткергә телим. Без Газа сызыгының кешеләре, сугышчан бер милләт, көрәшү каныбызда бар.
Biz ниятлаган нәрсәгә ирешәбез, чөнки без максатларыбызга игътибар итәбез һәм Аллаһ рөхсәте белән аларга ирешәбез. Бу юллама укытучысы башка укучы булган. Үзенең дә башка бер укучыга белем биреп, шәхси һәм социаль яктан уңай үсешкә ярдәм иткән бары тик 18 яшендәге яшь бер кызның сүзләре. Минем китабым без кичергән тирән геноцидның баласы. Бу сүзләр Үлгән кутылды, кутылган үлде исемле китаптың яшь авторы Ая Әбу Насырнеке. Ая Әбу Насыр Газадагы яшь бер кыз. Ул бер төн эчендә бөтен гаиләсен һәм туганнарын шәһид итеп югалтты. Аны исән калдырган нәрсә кагаз һәм каләм булды. Минем гаиләм һәм хыялларым бар иде. Мин аларның барысында күз ачып йомганчы, караңгы һәм газаплы төндә югалттым. Курку һәм үлем белән тулы шул төндә безнең 5 катлы гаилә бинабыз һөҗүмгә дучар булды. Һәм минем бөтен гаиләм шәһид китте. Минем китабымда үлгәннәр коткарыла, коткарылганнар үтерелә дигән хәл сурәтләнә. Ул Без кичергән тирән геноцидның баласы. Минем сыйныр урын юк иде. Шуңа күрә мин язуга күчтем. Язу минем куркуымны, авыртуымны һәм ялгызлыгымны кабул иткән бердән-бер гамәл булып калды. Йөзләрчә мең газеле кебек, ул да нейлоннан эшләнгән чатырда яши. Ул үзенең бердән-бер сыйну урыны дип атаган чатыр. Җәйнең истелегендә җәһәннәмгә әйләнде. Кышын исә яңгыр суы белән тулды. Бозлы җил эчкә җиңел генә исеп, сөякләренә кадәр үтеп керде. Ая кичергән һәр авыртуны документлаштырырга булды. Шидамлык, сабырлык һәм көрәш кушылган йөз белән ул булай дип дәвам итте. Каләмем минем бердән-бер коралыма әйләнде. Шул вакыттан башлап сүзләр тормышка һәм өметкә әверелде. Мин кичергән бар нәрсәне яза башладым. Язу минем бердән-бер сыйыну урыным иде. Ая Әбу Насыр сагыну, курку, ачлык һәм мәшәкать газабы турында язды. Ул биргән сорау гаделсезлеккә, җәберләүгә һәм геноцидка каршы ялварыш иде. Шатыр нәрсә икәнен беләсезме? Тукымадан һәм нейлоннан эшләнгән сыйыну урыны. Шатыр безнең бердән-бер йортыбыз, бердән-бер яшәү урыныбыз, бердән-бер уен мәйданчыгыбыз. Һәм мин һәр вакыт сорыйм: без шатырларда күпме яшәшәкбез? Газа халкының газаплары кайчан бетәчәк? Газа сызыгында яулык бетте. Кечкенә Али исә операция өстәлендә. Операция әле дә дәвам итә. Алига наркозсыз операция ясала. Скальпельнең һәр сугу аңа бик нык авырту бирә. Ул инде күптәннән аның югалткан вазгыятта. Бер яктан Израиль яна бу районнан китәр өчен кисәтүләр ясый. Салих абый йөри алмый, аңа машина кирәк. Геноцидта аякларын югалткан яшь энәстә капат-капат күченүчеләр арасында. Ул бер нәрсәдә әйтергә авызын ачмый, ләкин түземлеге беткәч, йөзендәге киеренкелек аның ничек газаплануын күрсәтә. Аңа да машина кирәк, ләкин ягулык юк. Газ яшьләре бу мөмкин булмаганлыктан мөмкинлекләр булдыра башладылар. Әйдәгез, Газаның яшьләренең берсе белән танышыйк. Ул үз эшенең табигатькә, хезмәткәрләренең сәламәтлегенә һәм әйләнә-тирә мохитка ни дәрәҗәдә зыянны булуын тулысынча аңлый. Ул мохтаҗлыктан өмет тудыручы яшь кеше. Без пластиктан ягулык һәм кояш энергиясе җитештерәбез, ди ул. Моның безнең сәламәтлегебез, әйләнә-тирә мохит һәм элек шүп-шар һәм куркыныч дару калдыклары белән тулы булган табигать өчен ни дәрәҗәдә куркыныч икәнен без беләбез. Ләкин без моны эшләргә мәҗбүр булдык. Без халкыбыз өчен бар көчебезне куеп эшлибез. Без
Yetiştirgen yağulukны orzan бәягә сатабыз. Моннан тыш, миңа яшәү өчен эшләргә туры килә. Иң авыр эш вакытыбыз кояш турыдан-туры өстебездә булганда була. Бу тырышлыкларның бердән-бер максаты гаиләм өчен азык-төлек сатып алу һәм газапланган халкыбыз өчен бераз ярдәм күрсәтү. Әгәр без эшләмәсәк, мөһим тармаклар гына түгел, тимерчеләр, балта осталары һәм башка күп һөнәрчеләр һәм сәүдәгәрләр дә эшләүдән туктаячак. Дөнья барлыкка килгәннән билде контрастлар бар. Газы, геноцид идеологиясе һәм яңа чорның капма каршылыгы булган кешелек идеологиясе арасындагы көрәш барган урын. Газы яшьләренең цивилизациялы дип әйтелгән бу дөньяга ялварыш, кычкыру үзенчәлегендәге юлламалары белән киләсе атнада кабат очрашу өмете белән исән имин булыгыз. Газза ачлык шартларында ныклык, ихтыяр көче һәм кешелеклелек. Мактарам тамашар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырыклары шушының белән ахырына якынлашты. Әлегә без сезнең белән саулашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.